8-нче мәртәбә менә шулай җыелабыз, сөйләшәбез, аралашабыз, зарланабыз, горурланабыз. Әлбәттә безгә менә шундый бер урын кирәк, безгә аралашырга кирәк, безгә күрешергә кирәк, безгә алга таба планнар корырга кирәк. Бүген көндә менә без күрәбез, кайда гына безнең бит 30% гына татар халкы Татарстанда, калганы чит өлкәләрдә. Кайда барсак та татар кешесе өчен горурланабыз. Әлбәттә алар ил эшмәкәр, или кайдадыр ниндер эштә үзләре табалар һәм эшмәкәр кем ул? Эшмәкәр ул үзенә ышанган кеше, ул хөкүмәттән көтмәй. Ул үзенә ышанган, үзен туйдыра, янындагы кешеләрен туйдыра, эш бирә һәм шуңа күрә бөтен илләрдә терәк средний класс, орта класс. Орта класс каян килеп чыга ул? Булай гына килеп чыкмый. Аның өчен менә шундый эшмәкәрләр кирәк. Менә сезнең кебек кешеләр сезне күрсәтеп бүтәннәрне дә шушы эшмәкәр булып һәр кеше дә эшли алмый. Аны булдырып булмый. Менә карагыз, менә без карыйбыз менә андагы продукцияларны. Менә бу казылыкны. Казылыкны менә ничә бер фабрикада да эшли алмый. Ул шул кадәр авыр хезмәт, аның эштәлекләре бар. Бүтән продукциялар белән дә. Шулык семянка нигә соң бүтән кеше эшли алмый? Мордовиядә ясалган семянка кебек. Аның өчен күңелне биреп, эшенә керергә кирәк. Һәм башка эшләр буенча да шулай. Менә монда сөйләгәндә әйтелде инде. Продукцияны җитештерү генә түгел, аны сатырга да кирәк. Кайда, ничек сатырга? Шуңа күрә biz ахыргы вакытта бик каты менә бу халал продукциясе турында эш алып барабыз. Халал продукция гына түгел, халал тормыш турында да. Менә Советлар Союзы түгел, Россиядә 20 миллионнан артык мөселман халкы бар. Аларга бит халал укыту, халал здравоохранение, халал ризык барса да булырга тиеш. Һәм күп кенә илләрдән, мөселман илләреннән Россиягә килүчеләр, теләүчеләр күп. Менә шуңа күрә безнең Казань саммит дигән форум бар. Ул безнең апрель аенда була. Без анда сезне чакырабыз. Анда күп кенә чит илдән дә кешеләр киләчәк. Аннан соң менә без бүген сөйләшкәндә аралаштык. Күп эшмәкәрләр Россия күләмендә генә түгел, чит илгә дә үзенең продукция белән чыга башладылар. Ул җиңел мәсьәлә түгел, анда ярдәм кирәк. Анда Марат Готч безгә бу мәсьәләләрдә Татарстан эшмәкәрләре генә, татар авыллар эшмәкәрләренә дә ярдәм күрсәтергә кирәк. Аннан соң хәзер бик популяр электронный торговля. Менә аның буенча бәлки безгә ниндер курслар, ниндер ни эшләп шушы юнәлештә үзебезнең сезнең җитештергән продукцияларны Россия күләмендә бүтән илләргә дә чыгарырга мөмкинлек бар. Икенчедән менә без сөйләшәбез, нәрсәгә авыл эшмәкәрләре белән безнең шулай тыгыз элемтә. Без авыл аша үзебезнең милләтебезне саклап кала алабыз. Шәһәрдә милләтне саклау бик авыр. Татарстанда безнең ниндер мөмкинлек бар. Чит өлкәләрдә ул бик авыр. Телне, гырыф-гадәтләрне, динебезне. Әгәр дә сез көчле, нык кесәңдә бераз акча булган эшмәкәр булсаң, син авыл эшендә, бүтән ниләр эшендә ниндер ярдәм күрсәтә аласың. Шуңа күрә без кая барсак та үзебезнең милләттәшләребез белән очрашырга тырышабыз. Менә бу безнең сабан туйлар, ул бәйрәм генә түгел, ул ничектер үзебезнең милләтебез турында, үзебезнең телебез турында, үзебезнең гырыф-гадәтләребез турында, үзебезнең менә татар милләттәшләребезне ничектер ярдәм күрсәтү, андагы булган чит өлкәләрдәге җитәкчеләргә күрсәтүгә нинди булдыклы кешеләрсез һәм ничек сез безнең илебезнең тормышында эш алып барасыз. Шуңа күрә бу эшне без киләчәктә дә алып барачакбыз. Менә монда күп кенә әйтелгән мәсьәләләрне без язып алдык һәм менә бу кооперативлар төзү. Без республикада да ул эшне башладык. Бәлки безгә берәр шундый Минсельхоздамы центр ясарга, ничектер аралашырга шушы эшмәкәрләр белән Марат Готч белән каядыр ул булырга тиеш. Ул
Конгресс татар улай берне алып бара алмас. Анда бераз предприимчивый жил кирәк, эшмәкәрлек кирәк. Шуңа күрә бу әйберне уйлап бетерә кирәк. Ниндер бер шундай нинди продукция кайда алып барыла. Һәр күп кенә федераль сетлар бар. Менә шул федераль шелтәрләргә ул продукцияны ничек итеп кертергә. Шуңа күрә без ниндидер елга бер генә очрашу түгел, гел бу проблемаларны җыеп, ничектер хәл итә торган бер органны булдырырга кирәк дип саныйм. Һәм башка мәсьәләләрдә менә Васил Гаич миңа әйтте инде 3 көн дәврендә сез Татарстанда Мөслим районында булдыгыз. Менә Мөслим районында күп кенә матур эшләр эшләнгән. Шуңа күрә ниндер сөйләшүләр сезнең булды. Мин уйлыйм, менә шундый очрашулар безнең өчен дә бик файдалы. Менә мин сезнең продукцияларны, сезнең эшегезне күрәм, сезне тыгынаганнан соң ничектер үзебезгә дә бу мәсьәләдә ныграк эшләргә кирәк дип шундый вазифа куям. Шуңа күрә сезне яңадан бер кат сәламлыйм, сезгә һәммәгезгә дә эшегездә уңышлар телим. Киләчәктә дә шулай бергә күрешергә насип булсын. Сезгә рәхмәт. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертү өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Түбән Новгород өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте совет әгъзасы, крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Камалетдинов Хасил Хәмзә улы бүләкләнә. Мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә зур өлеш кертүе, күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем Свердловск өлкәсенең Әрәкәй авылы милли мәдәни үзәге җитәкчесе Гобаев Салават Сәгъддин улына бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Омск өлкәсенең Мәдәният Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе, шәхси эшмәкәр Миңнеханов Радик Миңнегали улына. Шәхси эшмәкәр Ульяновск өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты әгъзасы Фәизов Миннәхмәт Әгъзам улына. Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсе татар җәмгыяте Төбәк-ара мәдәни мәгърифәти иҗтимагый оешмасы советы әгъзасы, шәхси эшмәкәр Хайруллин Камил Әгъзам улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә.